Bir infrastrukturada, proyekti de tutamay. Tüzücüler üzerine algan burunçlarını to'g'risincha o'tadi. Uzgan yıl Respublikada 3 milyon 93 bin kvadrat metr turak kullanışqa topşırılgan hazırgı vaqtda 200'den artık kufatirli yurt tüzüle. Әмне халыкның турак шартларын яхшырту планы 92%-га гына үтәлгән. Ситуация с ипотекой, которая для многих наших граждан является единственным способом. Көпчілік үшін тұрақ шартларын яхшыртуның бірден-бір юлы ипотека. Әмінді хәл қотлауланды. 2021 ел белән чагыштырганда социаль ипотека кредитлары 34%-ка әзрәк бирелгән. Яңа турак комплексларны төзегәндә социаль инфраструктура, транспорт белән тәэмин итү, эш урыннары булдыру мәсьәләләрен хәл итү өчен пространстволар үсеше институты булдырылды. Бу өлкәдә тәртип урнашырга тиеш ди Рөстәм Миңнеханов. Будет жесткий порядок, сразу предупреждаю. Если будут какие-то попытки, значит, это ничего добром не кончится. Значит, в конечном счете страдают население. Люди покупают дома, квартиры, а потом уже начинается никаких рабочих мест, никаких там условий. Социаль мәдәни объектлар төзегәндә уйлап эш итәргә кирәк ди президент, ихтыяҗ исәпкә алынмый. Зачастую при определении мощности школ, садиков учитывает гораздо большее количество детей, чем имеется фактически. Минэкономики совместно с Минстроем необходимо ужесточить утверждение тех заданий, не допуская ненужное строительство дорогих объектов с завышенной мощностью. Второе. Необходимо обратить внимание на эффективную эксплуатацию построенных и отремонтированных объектов. Уже на стадии подготовки технических заданий надо учитывать вопросы наличия кадров. Так ранее ЦСИ обозначил случаи, когда построенные или отремонтированные за счет бюджетных средств сельские дома культуры, ФАПы стоят закрытыми по причине отсутствия персонала. Это недопустимо. Коммуналь шелтәрләр белән дә проблемалар җитәрлек. Җылылык һәм су турбаларының 32%-ын алыштырырга кирәк. Ай башында 40 градуслы суык булганда Казанда җылылык бирүдә өзеклекләр булган иде. Квартиралар 14-16 градуска кадәр төшкән квартира булды. Без аның бөтенсен үзебезнең эшләр белән, жилищниклар белән бергә җыелып чыктык. Шелтәрләрне алыштыруга зур чыганак белән керешмәсәк, бу ситуацияны нормаль рәткә кертеп булмый. Инженерлык шелтәрләрен яңарту федераль программасы буенча Татарстанга киләсе елга 4 миллиард сумнан артык акча каралган. Республика казнасы һәм бюджеттан тыш чыганаклар хисабына гомуми сумма 9 миллиард сумга якын булачак. Чүп чыгару проблемасын да хәл итәсе бар. Мы уже этой осенью окажемся в очень непростой ситуации. Инде быел көзгә Казаннан шүпне чыгарыр урын калмаска мөмкин. Шүп реформасы башланганнан бирле күрше районнардан да калдыкларны башкалага ташыйлар. Аларның җитәкчеләренә мөрәҗәгать итәбез. Үз территорияләрендә көнкүреш калдыклары полигоннарын кабаттан эшләтеп җибәрсеннәр. Яңаларын булдыру өчен җир участокларын бирүне тизләтергә кирәк. Проблемалар аталды, максатлар билгеләнде. Төзелеш һәм коммуналь хуҗалык тармагында эш күләмле һәм көндәлек игътибар үзәгендә булырга тиешлеген ассызыкладылар. Ил күләмендә республиканың төзелеш тармагы иң яхшылардан санала. Бәяне федераль җитәкчелек бирде. Видим увеличение индивидуального жилищного строительства, мы видим... Шәхси торак, күп фатирлы йортлар төзелә, торак һәм шәһәр мөхите программасы үтәлә. Балалар бакчасы, мәктәпләр барысы да үз вакытында төзелә. Яңа сыйфатка чыгу мөмкинлеге бирә. Хәзергә өлешләп түләү буенча төзелгән 4 проблемалы йорт кала, бу мәсьәләне быел тулысынча хәл итәргә җыеналар. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.